Язмышлар ярында. Хәерле кичләр булсын. Без сезнең белән язмышлар ярында очраштык. Сезне мин Лилия Закирова сәламлыйм. Гомергә бергә барак кышлар, мәңгелек мәхәббәт. Әлеге төшенчәләргә без дан җырлыйбыз, сыкланып карыйбыз. Хыянат ачысы, сөяркә, аерылышу сүзләреннән тәнгә салкын йөгерә. Ләкин бүгенге тапшыруда без соңгыларына башка күзлектән карарбыз. Безгә килгән хат авторы үзен гомерлек сөяркә дип атый. Ачык хатны. Тапшырылмаган хатлар. Исәнмесез, Лилия һәм хөрмәтле радио тыңлаучылар. Язмышлар ярында тапшыруын тыңлап барам мин. Рәхмәт тапшыруны оештыручыларга, чөнки алар һәр проблемага хөрмәт белән карап, алтын урталыкны сакларга тырышалар. Ә менә тыңлаучылар, бигрәк тә ире булган хатыннар, минем кебек ялгыз хатыннарны дошман күреп, бөтен бәхетсезлекләрен безнең өскә аталар. Мин дә кайчандыр матур итеп яраткан кешемә кияүгә чыктым. 5 ел аңлашып яшәдек. Кызыбыз туды. Ләкин ни кызганыч, язмыш минем терәгемне тартып алды. 30 яшымда мин тол калдым. Ялгыз калучылар аңлый ул чактагы минем күңел халәтен. Ире яңадан яшәргә өйрәнергә туры килә диләргә. Җитмәсә әле, ялгыз хатын статусын йөртүчеләрне энә күзлегеннән үткәрәләр. Булган һәм булмаган нәрсәләрне өскә тагалар. Син гаепсез килеш үзеңне гаепле санарга мәҗбүр. Уйлап карагыз әле. Ялгыз калганың өчен генә син җәмгыятьтә гаепле кеше булып кабул ителәсең. Җитмәсә, йорттагы мәшәкатьләрне, балалар проблемаларын бер үзеңә тартырга кала. Ошынышка ялгыйсың. Ә күңелдәге халәтне әйтеп торасы да юк. Шулай итеп язмыш миннән ирле хатын исемен тартып алды да, сөяркә исемен алмаштырды. Менә инде мин 20 ел буена сөяркә. Аның белән без очраклы рәвештә генә очраштык. Тышкы кыяфәте әллә ни күзгә ташланмаса да, эчке табигате ерактан тартаның. Ул вакытта аның гаиләсе 2 баласы бар иде инде. Нәкъ менә хастаханәдә хатын янына килгәч, мине күрде дә инде. Хатын яшь авыру сәбәпле гаиләдәге барча эшләрне тартырга күнеккән кеше ул. Юк, хатыны начар кеше түгел. Сабыр, тыныч, чибәр ханым. Балаларга да яхшаны. Ә менә чын мәхәббәтне, чын бәхетне мин бары синең янда гына тоям ди ул. 20 ел вакыт үтсә дә, миңа булган хисләре суынмый. Ул минем янда ял итеп күңел ачып кына яшәми. Ир кеше буларак бөтен эшне алып бара. Минем якыннарым аның барлыгын беләләр. Ул хәзер минем икенче яртым дисәм дә була. Мин үземнең ялгыз икәнлегемне бәйрәмнәрдә генә тоям. Сөяркәләрнең шул проблемасы. Бәйрәм кичләрен алар ялгыз үткәрә. Ә калган вакытта игътибарны, җылы мөнәсәбәтне хатыннарга караганда күбрәк ала. Сез уйламагыз, бу сөяркә булып туган дип, юк. Ирем белән яшәгәндә мин үземне бу рольдә һич кенә дә күрә алмыйдым. Андый хатыннардан көлә идем, үземне алардан өстен күрә идем. Ирем үлгәч, аның да сөяркәсе булганлыгын белдем. Бик тә авыр булды әлбәттә. Шуңа күрә мин хәзерге көндәшемне аңлыйм. Шуңа күрә ул сизмәсен өчен барсын да эшлим. Югыйсә, гаиләмне ташлыйм. Өйләнешик дип миңа күп тапкырлар тәкъдим ясады ул. Мин каршы килдем. Аны ташларга да тырышып карадым. Башкалар белән дә таныштырдылар. Күңел ятмый. Аларга минем фатир яки инде ятак кына кирәк икәнлеген аңлыйсың. Сүз уңаеннан әйтим әле. Альфонслар күбәйде хәзер. Чөнки ялгызлыктан тилмергән хатыннар күп. Шуңа андыйлар. Андый ирләр хатын-кызларга ярдәм итү түгел, бары тик алардан әниләреннән алган наз кебек ярдәм тоярга гына тели.
Минем сөеклем авариягә эләгеп аңсыз ятканда, мин барсын да аңладым һәм үз-үземә сүз бирдем. Миңа башка ират кирәк түгел. Шуңа күрә аны ничек бар шулай гаиләсе, балалары белән бергә кабул итәм. Аның тормышын тулыландырып яшәргә генә кала. Мин аның бәхет өчен барысына да әзер. Балалар белән булган проблемаларны да хәл итәргә тырышам. Аларга вакыт-төяккә кадәр сатып алырга мин йөрим. Хатыны урганда да читтән ярдәм итәм. Ә үземнең барлыкны сиздермим. Сөеклем өчен мин параллель тормыш, параллель гаилә. Ул минем баламны да үз баласыдай күрә. Әкияттәге кебек, бүреләр дә тук, сарыклар да исән. Ә моны мин үземнең тырышлыгым дип саныйм. Чөнки бер кайчан аннан гаиләсен ташлауны сорамадым. Ә киресенчә, аларның гаиләсен саклап калырга тырыштым. Минем урында башка берәү булса, кем белгән? Бәлки гаиләсен дә җимергән булыр иде. Чөнки сөеклем хатынын хөрмәт итсә дә, аны хатын-кыз итеп күрми. Кайнар хисләрендә аның күптән сүнгән. Хәер, хәзерге тормышта бик күп гаиләдә шундый хәл күзәтелә. Һәм мин бик күп ялгыз хатыннарны да беләм. Алар кара ният белән гаиләләрне җимерәләр дә. Үзләр дә әлеге ират белән яши алмыйча, иратны бәхетсез итәләр. Сөяркәләрнең хатыннарына махсус сиздереп тавышлар чыгаручылар да юк түгел. Ә бит моның белән нәрсәгә генә ирешә аласың? Язмышыңа язылган белән килешеп, аны уңай куллана гына белергә кирәктер мөгаен. Нишлисең бит? Сугыш булмаса да иратлар аз бүген, ә яхшылары бигрәк тә. Тормыш кануннары шундай, килешергә генә кала. Сездә чыгыш ясаучы психолог Галия ханым дөрес сөйли. Тормышның теләсә кайсы ситуациясеннән тәм табырга өйрәнергә кирәк. Күпкә өмет итеп, аздан коры калуың бар. Әгәр шулай дип яшәмәсәм, мин 20 ел буе аның өчен бердән-бер булмас идем. Шуңа күрә, ялгыз хатыннарга бер генә яктан карамагыз диясем кирә. Кара тамга такмасагыз иде. Без дә кеше бит. Һәм менә үземнең хатымны шушы уңайдан иҗат ителгән шагыйрә сүзләр белән тамамлыйсым килә. Мин бит сине Худайдан сорап алдым. Шират дидем миңа шундыйны. Күкрәгенә газиз башым салып, эч серләрем сөйләр кешене. Шират дидем миңа шундый ярны. Күзләремә карап аңласын. Һәм юратсын шулай. Җанда, тәндә сөйлмәгән җирләр калмасын. Сораганны бирде миңа Худай. Бер күрүдә сине яраттым. Моң сирпелгән уйчан күзләреңнең төпкеленә киреп адаштым. Юлсыз җирдән киттек сукмак салып. Артка барларга соң инде. Махсус оешмадан документсыз яратулар гаеп шул инде. Безнең сөю махсус өйрәнелмәс. Беркем докторлыкта якламас. Вәт ичмәсәм яратканнар диеп, күккә чөеп беркем мактамас. Акламас та, кызганмас та беркем диеп язмышлары шулайдыр. Кызганса да мине тик бер кеше, Газиз әнкәм генә кызганыр. Ә аңлавын аңламас шул ул да. Нәрсә җитми дияр шул яшьтә. Әдәм күлкесенә кала-кала кеше ире белән йөрмәсәң. Акыл белән уйлап беркем әйтмәс. Беркем әйтмәс безгә карата. Туктагыз әле дип, күрмисезме? Алар бит бер-берсен ярата. Бүтән яшьләр бер үк дисәләр дә, мәхәббәтнең бар шул үз чоры. Чоры үткәч, никтер уйнашлык дип атала ул каһәр суккыры. Мин сине Худайдан сорап алдым. Нишлим инде? Иртә бирмәгәч. Уйнаш түгел, чын яратам сине. Үз вакытында сөю күрмәгәч. Сынга калдык. Ләкин тукталу юк. Без тукталсак яшәү тукталыр. Бер-беребездән китә алмабыз мәңге. Худай бирде, тик Худай үзе алыр.
Менә шулай. Күпчелек бүгенге көндә бармага шакырага күнеккән хәлгә хат авторы үз фикерен, үз тормыш тәҗрибәсеннән чыгып язып җибәргән. Сез бу очракта нәрсә дигәрсез? Ялгыз хатыннарга җәмгыятьтә булган караш белән килешәсезме? Һәм нәрсә эшләргә? Иратлар аласыз, ялгыз хатыннар күп дип хат авторы. Шалтыратыгыз безгә. Язмыштан шуннан да узып булмый икән. Кызганычка каршы моны бик соң аңладык. Хисләр әсирлегендә сөюдән тилереп күпме хата ясалган. Ялгыш шартыннан ялгыш, ялгыш шартыннан ялгыш, ялгыш. Белем кагыларга ярамыйдыр танышыңның сөйгән ярыңна. Тик син аның белән бәхетсез бит, булдыра алмыйм дәшми калырга. Язмыш бәйләгән шул әллә ничек, сине мине аны өчебез. Ләкин ялгышларны төзәтергә җитми менә никтер көчебез. Син янымда булган чагында дөньяда миннән дә бәхетлерәк кеше юк. Ләкин ул бәхет бик кыска гомерле, чөнки син китәсең кире аның кочагына. Бәхетсез син җаным аның белән, ялгышыңны үзең дә беләсең. Сине күргән саен йөрәк әрни, буйгасың әнә көннән-көн. Язмыш бәйләгән шул әллә ничек, сине мине аны өчебез. Ләкин ялгышларны төзәтергә җитми менә никтер көчебез. Язмышлардан узып булмый диләр, газапларга инде күп түздем. Тик онытма, мин яратам һаман, миңа җитә барыбер сүзең. Язмыш бәйләгән шул әллә ничек, сине мине аны өчебез. Ләкин ялгышларны төзәтергә җитми менә никтер көчебез. Ләкин ялгышларны төзәтергә җитми менә никтер көчебез. Җитми менә никтер көчебез. Бергә булу мөмкин түгел икәнен икебез дә аңлыйбыз. Тик күңелдәге өмет һаман бирешми, нәрсәдер көтә. Назларыңа тилмереп мин әкрен генә акылдан язам. Күз алдымда бар тик син. Язмышлар ярында. Инде хөрмәтле тыңлаучыларыбыз хат укылды. Бүген без сезнең кызарга куябыз менә шундый сорауны. Шуннан да хат автор белән килешәсезме? Мен ялгыз хатыннарга булган җәмгыятьтә карашка сезнең фикерегез ул дөресме?
Бүгенге көндә һәм бу ситуациядә нишләргәсең? Проблемадан ничек чыгарга? Элемтәгә керүче бар. Хәерле кич, исәнмесез? Алло, тыңлыйбыз сезне, исәнмесез? Бу 39 бистәдән булайлы. Менә бу хатны тыңлаганнан соң мин шундый нигә килдем. Ул мине аерылышырга нитмәсә дә семьясына тартып алырга теләми инде ул семьясы белән булсындай. Ул бөтен җылылыкны бу теге бик не булса да сөяркәсенә биреп кайтып китә бит инде ул. Өйдәгәндәге авыру нигә хатынга ул бит инде андый җылы, мондагы мөнәсәбәтләр булмый барыбер семьясын аерып алмаса да. Ул хатын барыбер аның йөргәнен аңлый, сизенә инде. Сизенмичә генә калмаганда 20 елдан бирле ул аның сөяркәсе бар икән белә бит инде аның барыбер. Нишләргә дисез? Нишләргә? Нишләргә? Менә ул әзгенә авыру булгач инде ул хатын бит инде барыбер белмим. Аны жәлләргә үзен курбан итәргә. Аны жәллим инде мин, аны жәллим. Үзен курбан итсен, шулаймы? Үзен курбан итсен. Ну, үзен курбан итсен дип курбан сөяркә бит инде ул аны барыбер үзен теге хатыннан тартып алган бит инде. Ул бөтен аның иренең бит инде бөтен җылыгын бу сөяркәсенә биреп кайтып китә ул. Ул бит теге гомер иткән хатынга ул барыбер андый сөяркәгә биргән җылыкны бирә алмый ул аны барыбер. Якты йөз анда ни булса да барыбер. Мин менә бу хатынга башта ук үзен кулга алып, семьясыннан тартып алмаска кирәк ул хатын ирне. Менә бүгенге көндә шуннан да җәмгыятьтә хатын-кызлар күбрәк. Ялгыз хатыннар бик күп. Аларга нишләргә соң? Ну, аларга бит инде барыбер теге семьясыз ирләрдә бетмәгән бит хәзерге заманда теге ул семьяны бозмасалар да дип әйтәм инде. Әйтеп торабыз, менә бу статистика буенча, шуннан да иратлар аз. Аз икән беләм. Нишләргә? Ну, семьясыз ирләрне карасыннар үзләренә. Алар җитми. Алар җитми. Менә шундый проблемасына каршына килеп булса, шуннан да һәр кешегә яхшы кеше кирәк, һәр кеше инде. Иптәшем дә әйтә әле менә, кулын сузып тора. Бабай. Шулаймы? Әйдәгез әле иратлар да кушылсын безгә. Исәнмесез, бу Хәерле кич. Исемле абыегыз була. Илшат абый, сезнең фикер ират кеше буларак. Нинди ират кеше? Сезнең фикерегез менә бу карашка. Минем фикер менә шул. Менә аның үзенең элекке хатыны, диме, бу ирне шулай тәрбияләгән булып чыга бит инде. Аны әйткән менә үзен биргән, үзенең җылылыгын биргән диме? Бу иргә аны теге моральный яктан кешелекле булырга улда булышкан бит инде аның элекке хатыны. Әйе, вот. Менә шуларны нитеп име теге ситтәге хатында бүтәнне алып үзенчә тәрбияләргә кирәк. Менә шундый иттереп, шундый ир иттерергә кирәк. Ул обязательно әзергә хәзер булган кеше булып чыга бит инде хатын. Ул хатын. Менә Илшат абый, күп еллар бергә яшәгәнсез тормыш иптәшегез белән, әйбет? Әйе. Булдымы менә шундый мөмкин вакытлар дип әйтергә кирәк, мөмкин дип әйтмәгәндә булды. Нишләдегез? Мин үземнең үйемә кайттым. Өйдә дә шундый ниләр булды, разогласиялар. Бары мин өйгә кайттым. Барыбер өйгә кайттыгыз. Әйе, үз иптәшем янына, үз димя. Бик күп булды, матурым, андый ниләр. Андый чит кешеләр бит ягымлы булалар. Ни булалар үзләренчә име. Ягымлы булалар алар, потому что алар үз файдасына нидәләр, карыйлар. Файдаланырга тырышып караучылар булды алайса. Булды, матур. Сер бирмәдегез Илшат абый, бер генә дә. Менә ичмәсә. Нитмәдем. Булгандыр яшакта, өйләнгәнчә булгандыр. Өйләнгәч минем бер ним дә юк. Афәрин. Иптәшем каршында. Менә үзенә бирәм. Яра бик күп сөйләштек. Димәк, сезнең гаилә идеал гаиләләрнең берсе, без сезгә тагын да матур яшәвегезне теләп калабыз. 25 ел була менә августка, Алла бирсә. Исемегезне әйтмәдегез инде. Шулай да сорыйм. Рамилә ханым, әгәр дә көннең бер көнендә ирегезнең сөяркәсе барлыгын сизсәгез, нишләгән булыр идегез? Минме? Әйе. Менә аңа җавап бирәм. Ходай күрсәтмәсен, әйбет. Әйе. Сиздермәгән. Аннан сакласын, әйе. Әйе. Ходай күрсәтмәсен, күргәннәргә сабырлык бирсен.
Менә шундай сүзләр, шундай теләкләр. Амин. Инде тагын да үз фикерләрегез белән шалтырата аласыз безгә 548921. Шуннан да ялгыз хатыннар да бәлки элемтәгә әңгәмәгә кушылырлар. Яклагыз үзегезне. Хәерле кич. Исәнмесез? Исәнмесез. Сезнең Мен мондай хатыннарны бур хатыннар дип уйлыйм. Бурлар дисез сездә. Әйе, һич семья җылысына җылынып йөрүчеләр. Андый кешеләр менә теге Илшат әфәнде әйткәндәй, ситкегә яхшырак күренергә тырыша, 200лек бу. Соң 20 ел буена бу ханым 200дән алдымы икән сезнеңчә ничек? Ышанмыйм яны. Аңар Ходай Тәгалә менә аерым яшәргә биргән бит инде, ире юганың. Нәрсә яшәсен ул аерым. Ирен язмыш тартып алган икән, шуның белән күнсен дисез, әйбет. 30 яшында тол калган икән, инде башын күтәрмәсен бүтән кешегә карата. Значит, шулай язылган. Менә шундай. Әйе. Шигырь укырга буламы? Әйдәгез, тыңлыйбыз сезне. Рәхим итеп тыңлагыз әле. Тыңлыйбыз әле. Сөюләр битә ул. Белегез. Мәхәббәт күп еллар сыналган. Кешелек шурында хукистән күп мисың мендәрләр сыланган. Ушуйлар ситятлар, сиясең, гашыклар буласың, киясең. Яныңда яшәгән кешегә син начар эшәке диясең. Күңел ул ялгыша кочакта, ситятлар яхшы шул кочакта. Бик узак яшәгән парканат сит булып ятадыр почмакта. Күршенең тавыгы күркәш ул. Бу сүзләр бик дөрес әйтелгән. Берәүләр тавыкка әйләнеп, кайсыдыр күркәгә әверелгән. Тагын бар әле. Тыңлыйбыз. Хатаңны бик сыңлап аңлыйсың. Үткәнгә битараф калмыйсың. Яшәгән парыңнан читләшеп, үзеңне бик каты алдыйсың. Ни өчен шулай ул? Ни өчен? Гаепләр синдә дә, анда да. Бәлки ул җаннарны җылытып, яшәргә көч биргән канда да. Бәлки ул эшсезлек билгесе, ни эшли белмичә ятканга. Бәлки ул тәрбия алмыйча, башкага начар сүз атканга. Уйлыймын шул хакта. Ни өчен? Җавабын таба алмый интегән. Яратып кавышкан парларның арасын бударга җил кергән. Менә шуның ише җил булып ана шундай хатыннар йөри дип уйлыйм мин. Аңлашылды сезнең фикерегез. Рәхмәт матур шигъри юлларыгыз өчен. Саубуллашабыз сезнең белән. Шундый матур шигъри юллар яңгырады. Әлбәттә, инде җәмгыятьтә караш бу мәгълүм, бу шулай кабул ителгән, әхлакый яктан да, һәм инде менә икегә бүленде безнең радио тыңлаучыларыбыз, ләкин икенче өлеш бүген чыгып нидер әйтергә эфиргә моңа батырчылык итми. Әйтеп үткәнемчә, җәмгыять башкача кабул иткән. Хәерле кич. Хәерле кич, исәнмесез. Мен сөяркә булган бер хатын кыз белән эшләгән икән. Ул хатыннан сораган идем. Нишләп син менә мен әйтәм, ойырда инде бергә торды дигән. Улар мен алай не выгодно ди, хатыны ди, хезмәтче ди, кухарка ди, обстирывает ди, ашарны әзерләде дигән ике бала халат үстеннән төшмәй. Ә бу инде бизәнә, бие үкшә кие, акча бирә дигән начальник оламасы. Ике малай эшкишелеккә әйләнгәндә үлде, авылда тора. А бу поселокта әйдә күтитә тегене белән. Менә дип тә Мен дә яның ойрылуындай. Ничексең, яши белә дисезме? Яши белеп яши дисезме, ничек уйлыйсыз? Ничек яши белә? Матур яшимесең ул, сезнеңчә? Рәхәтме аңа яшәве? Рәхәт, алай рәхәт ди. Мен аны ул әзергә генә бит инде килеп китә, акчасын бирә. Телефонна обслуживать итә. Алай. Сез менә аңа киңәш биргәндә, айыр гаиләсеннән айырып ал дигәндә, нәрсәне күзәтеп тоттыгыз соң, Рамилә ханым? Ул теләмим ди, мен аның айырылуын да теләмим ди. Мен әйтәм, иритеп бергә тор, нигә тормыйсың син? Син дә мен әйтәм, иритерсең. Юк, мен алай да ул ди. Шулай. Андай фикердә булучылар да бар. Бу инде безнең урталыкта. Радио тыңлаучыбыз киңәш тә биргән үзенчә. Тагын фикерләрегез булса шалтыратыгыз. Хәерле кичләр булсын. Хәерле кичләр булсын, Лилия, Рәмзия апа мин. Рәмзия апа. Ялгышны төзәтеп, язмышны үзгәртеп яшәсәң, яшьлек кире кайта ул. Аның яшьлегендә сөйлмәгән ул хатын, иреннән канәгатьләнмәгән, ул яратып тормаган аны. Сатып тормаган. Шуңа күрә хәзер шитәргә үрелә. Син ире үлгән бит аның. Ире үлсә дә яшәмәгән рәхәт итеп.
Соңа күрә ушала ул хәзер нидән шит хатыннардан нигә әле мин булай итеп яшәргә алар кебек минем дә яшисем килә бит дип. Менә без авыл җирендәге хатыннар инде менә минем үземнеке 12 ел үлгәнгә җимерәгә килештерде, тегесе шул килештерде. Яңгысып кына шит ихатага керсәләр җөрәк алынып тора торганы инде хатыны килеп җитмәсә ярар иде. Менә алай итеп яшәп булмый бит инде, алай итеп тә яшәп булмый. Нахак сүзне ялгыз хатын күбрәк күтәрә инде. Күтәрергә туры килдеме? Юк. Юкмы? Юк. Бер кешене дә кертмәде, җимерелде шул килештерде. Аннан соң төзәтелә. Аның каравы күңел сау сәламәт бит. Аллага шөкер, кешенең авылда кешенең күзенә карап рәхәтләнеп йөри алам. Шулай. Аллага шөкер. Ярый, рәхмәт Рәмзия апа. Эшләмәгән, конечно, Дөрес эшләмәгән дисез. Дөрес эшләмәгән. Менә шуннан да ялгыз хатыннар күп дибез бит инде. Иратлар аз дибез инде. Ялгыз хатын нишләргә тиешсең сезнеңчә? Шулай да сезнең кебек бер кешене дә кертмәскә күңелен бикләп куяргамы яшь булса да? Күңелең бикләнә инде, үзеңнән үзең бикләнергә тиеш була. Кеше ятларга сузылып бит инде, кулны сузып булмый. Аңлашылды. Баласы бар, рәнҗеше барыбер төшәнең. Аңлашылды. Рәхмәт фикерегез өчен. 22 сәгать 39 минут инде шалтырата аласыз, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз. Безнең кызганычка каршы элемтә ялган алмады психолог белән, шуңа күрә без бу өлешне төшереп калдырабыз. Хәерле кич. Хәерле кичләр барыгызга да. Тыңлыйбыз сезне. Мин алдагы әйткән ханымнар белән басмыз белән дә килешәм. Мин дә шул ук фикердә. Өлешеңә тигән көмешең. Аннан соң русча мәкаләләр на чужом счастье счастье не построишь ты. Аннан соң бу үзенең хатыны инде моның сизмәде дип әйтә ул. Сизә ул аны, ничек сизмәсен 20 ел буена. Ул бит серкә яннан духилары исе каланың япамадысы барыбер нәрсәсе булса да каланың. Хатын кыз кебек шпион бит. Ул хатын кыз бит инде дурак түгел. Сизә, сизгән гына. Менә ул сабыр хатын аның ди. Действительно бу хатын сабыр гына түзә инде бу. Моңарга сабырлык бит Аллаһ Тәгалә. Сезнең күңелегез ничек, сизәме? Сезнең күңелегез сизәме, андый очраклар булдымы? Юк, булмады. Булмады. Юк, андый Булмады дип ышанып әйтә аласыз. Булмады дип әйтә алам, яктырып. Яктырып. Менә ишмәсә. Ярый, хәтер яшәргә ясын. Ышанычны югалтмагыз. Миндә дә шпионлык әйбәт. Мин аны сразу борын әйбәт сизә инде Аллаһ шөкран. Шулаймы? Тикшереп торабыз. Ярый. Менә безнең хатын кызларның фикерләрендә иштигратлар да кушылдылар. Әлбәттә, тагын бер шалтырау кабул итербез һәм йомгакларбыз. Хәерле кичләр булсын. Хәерле кичләр, Лилия. Менә безгә монда язып җибәргәннәр. Менә ханым шулай бит. Укып үтимәле килгән смс хәбәр бар безгә. Яза радио тыңлаучыбыз эфирга һич кенә дә чыга алмыйм, ләкин бу мин хат авторым бик тә хөрмәт итәм. Ул бик акыллы ханым дип язып җибәргән. Эфирга чыга алмый яки мөмкинлеге юктыр. Ярый, Мөнирә ханым, сезне дә тыңлыйбыз хәзер. Акыллы ханымдыр дагым, сездә юк. Һәрберебез үзенчә акыллы инде ул. Бу хатын дөрес эшләми. Дөрес эшләми дисез сездә бит. Хатынсыз ирләр күп. Моны онытырга тырышсын. Бу бик гынах инде, сездә юк. Әле бит әле бу дөньяда яшибез, теге дөньяда көтәсебез бар. Бу бит инде ничек дип әйтим, 20 ел буе ничек аның хатыны сизмәсен инде теге ирнең. Сездә ул аны бик сизә. Аңлашылды. Сездә дә шул ук фикер, шулай бит? Әйе. Минем үземнең дә башымнан бераз үтте ул Лилия. Мин үзем ялгыз хатын хәзер. Кайсы ягы үтте? Хатын булымы? Киресенчә. Иреме бер хатын безне менә үзе иремне каратмакчы булды инде үзенә. Әйе. Бит ир кеше без көчле зат дип әйтсәләр дә, андый вакытта ул көчле булмый. Менә шулай нишләдегез? Ишердем, кичерәм мин. Ничектиләр әле ир бирмәк, җан бирмәк ди. Бер кемнең дә үзенең ирен ятларга бирәсе килмәй. Менә бу хатынга әйтергән кирәкми, 20 ел булса йөрсәләр дә, яратышалар да үзенә кайтарсын, үз хатынына бу ирне эзләсен икенче кешеләрне. Аңлашылды. Рәхмәт фикерегез өчен. Инде хөрмәтле тыңлаучыларыбыз язмышларында тапшыруда ахырына якынлашты. Шуннан да бу чиракта һәр кеше үз фикерендә кала торгандыр. Без инде төрле яклап килеп карадык әлеге проблемага. Бу проблема гомерлек проблема булып кала, кызганычка каршы һәм
Әйтеп үткәнебезчә, һәр кешенең үз фикере үзендә саклана. Язмышлар ярында тапшыруы сездән хатлар көтә. Төрле телектәге кызыклы да булсын, гыйбрәтле язмышлар аноним рәвештә безгә язып җибәрә аласыз. Без инде аларны эфирдә яңгыратабыз һәм сез әлеге тапшыруның герое була аласыз. Яки шалтыратыгыз безгә, я инде килеп күзгә күз карап сөйләшә алабыз, язып алабыз сезнең язмышыгызны да. Язмыш сезгә әлбәттә мәрхәмәтле булсын дигән теләкләрдә калабыз.